TV. Сәлем дуслар, біләсізме біз бүгін қоя? Дұрыс, біз бүгін 5-ші TMTV премияларын тапшыру тантанасында, әмінде әлігі тантанадан сізге кішкене генә репортаж көрсәтірбіз. Шулай айтып, хөрмәтле дуслар, біз биредә көтәбез җырчыларны, шоу-біз тапшыруы башлана, инде шактый гына пауздан соң біз башлыйбыз, һәм инде әлбәттә иң грандиоз чараларның берсе TMTV премияларын тапшыру тантанасыннан сезгә репортаж әзерләдек. Рәхим итеп карагыз. Иптәшләр, Казанда бүген безнең Мәскәү кунагы бар, ул да булса Динара Рәхимова. Динара, ничек кайфләр? Яхшы Байбулат, сәлам. Сәлам. Инде мин синең беренчедән котлыйм шушындай зур җиңүең белән. Бу синең ничәнче сының? Өченче сын инде менә бит әйбәт. Котлыйбыз менә хәзер инде кергән җәйдә узып бара. Җәеңне ничек уздырдың? Ничек уздырасың әле калган көннәрендә? Уздырдым самоизоляцияда, Мәскәүдә. Шундый көннәр Аллага шөкер узды. Хәзерге вакытта Казанга килеп җиттем. Шулай ук планнарымны уртаклашам алга, кайтып җитәргә бабайыма, Алла берсә. Менә теге чит илләрне ачкач, иң беренче булып кая юл тотыр идең? Минемчә инде бер генә маршрутым Казанга, чөнки эшләр күп, җырлар күп, язарга кирәк клиплар һәм күп проектларны эшләргә кирәк. Менә әлеге проектларны тизрәк чынга ашыр, без сиңа бар тик уңышлар гына теләп калабыз, яме? Шоу-біз тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Микрофон каршында мин Байбулат һәм Илнат. Бу безнең теге татар яшьләре тапшыру шикелле башланып китте. Илнат, сәлам. Кайфлар? Бик яхшы. Бүгенге көндә миннән дә бәхетле кеше юк. Чөнки бу минем беренче сыным. Һәм инде бу минем өчен бик кадерле урында торачак, бик кадерләп тотачакмын. Гомер буена бу беренче сын булып һәм иң зур бүләкләремнең берсе булып торачак. Синең бит инде тормышыңда зур үзгәрешләр булды. Син яңа проект башлап җибәрдең, име? Сольный проект. Менә барбер тормышыңда булган теге иң зур үзгәреш кайсы дип саныйсың? Тормышымда булган иң зур үзгәреш бүген булды. Иң зуры ул яңа проект номинациясендә мин җиңүче. Һәм миннән дә бәхетле кеше юк. Һәм миңа ышанган кешеләргә, тамашачыларга аеруча зур рәхмәтлемен. Барс Медиа компаниясына, TMTV телевидениесына һәм барлык кешеләргә, кемнәр минем белән янда булды шушы көннәрдә. Бу минем өчен зур җиңү. Ышанычларын аклармын дип ышанып калам тамашачыларына. Һәм һәр пәнҗешәмбе көнне кичке сәгать 9-да татар яшьләре тапшыруын караган. Дөресме? Тыңларга. Мин синнән бөтен халык каршында хәзер сорыйм, кайчан миңа җыр язып бирәсең? Син мине кеше алдында сораган юк дигән идең. Сорыйм, кайчан? Байбулат, иртәгә студиягә кер, иртәгә безнең тапшыру, һәм без сиңа җыр эшләячәкбез, сары розалар кебек. Килештек. Илнат Фархуллин һәм Байбулат. Рәхмәт. Булат Байрамов һәм Ләйсән Гыймаева үзләренең чыгышларын төгәлләделәр. Ничек сезгә буш залга җырлау әйтегез әле? Шундый буш зал икәне сизелмәде дә. Барыбер энергетика килде уттан, камерадан. Видеооператорлардан, режиссерлардан, сценаристлардан менә бар. Бии бутырдылармы арттан байтып куйын? Дә кул чабып җырлап утырды. Алайса әйбәт. Башка коллегаларыбыз да бит анда кемнәр үз вакытында чыгышын көтеп торалар, шулай ук ярты залны тутырган иде, шуңа күрә алар да кул чаптылар, алар да тырбасы биделәр безнең җырларга. Менә мисал өчен, әлеге залда безнең 6000 кеше утыралар, аның яртысы тулган иде инде. Менә күпме җырчы бар икән, монда килгән димәк. Күз алдыгызга китерегез. Сездән сорыйсы килә, менә кызыксынам, сезнең өйдә кукмар табасыннан башка табалар бармы тагын? Юк. Бар тик кукмары гына, име? Шын мәгънәсендә юк. Безнең бар элеккеге бер таба, мен бер көнне
төбен күтәреп караган идем, аңа да Кукмара дип язылган икән. Элекке Бу генә. әле менә бу тәмле көрәшләрен төшерә башлаганча, ул элекке инде каралып беткән таба була бит инде бер. Әбидән калган. Шо, аңлашылды. Вайннар турында тагын бер сорау гына бирәм. Үзегезнең фикерегезчә, иң кызыклы вайныгыз кайсы булып санала? Менә мәсәлән теге бармы үзегезгә? Кем өчендер барбер теге бер идеал бар бит инде? Беләсеңме, әгәр дә просмотрдан тора ансы инде без теге уйламаганда вообще күп просмотр, күп карау шутларга җыярга мөмкин. Һәм инде әгәр дә Булат миңа идеяны әйтә, мин инде рәхәтләнеп көләм икән, шунысы кызык була. Шулай бит? Лейсан рәхәтләнеп төшергәндә, Лейсан бер 15, 20, 30-нчы дубльдән төшерә торганы иң кызыгы. Аны тутатып булмыйча, ул менә чын мәгънәдә көлеп бетереп, инде арыганнан соң гына без анасын төшерә башлыйбыз. Булай, әгәр дә караганда, менә статистика буенча иң кызыгы килеп чыкты. Әтиләр, әниләр һәм балалар дигән вайн менә. Менә шунысы 200 меңгә якын җыйган. Мин сезгә нәрсә дип әйтәм, диванияләрегезне күбрәк чыгарыгыз, яме? Сиңа шунысы. Матур стрелкалар белән булатмы? Ярар, уңышлар, котлыйбыз, яме, уңышлар сезгә, исән сау. Татар эстрадасының иң яшь башкаручысы Зарина Асылкаева минем янәшәмдә басып тора. Зарина, ничек кайфләр? Рәхмәт, бик әйбәт. Җәй буена берәр нинди яңалыкларың булдымы синең? Яңа җырлар эшләдек. Әле яңа җырлар эшләячәксез дә әле, шулай бит? Менә онлайн концертларда синең катнашканың булдымы? Бик күп кешеләр бит онлайн концертлар куя. Әйе. Булды һәм әле булачакта димәк. Без сине котлыйбыз әлеге җиңүең белән һәм сиңа зурдан-зур уңышлар. Рәхмәт. Бик күпләрнең яраткан җырчысы, шул ук чиракта минем дә әле Әнвәр Нургалиев. Әнвәр әфәнде менә шулай дип кенә исәнләшик. Ничек хәлләрегез? Хәлләр яхшы булган, рәхмәт. Бүгенге көнне хәл вообще яхшы булырга тиеш, чөнки бүген премия тантанасы. Шулай. Безнең инде әлегә концертларга рөхсәт бирмәделәр. Менә шушындый форматта гына уздыру ничек сезгә? Бөтенләй булмаганга караганда мондай хотя бы булсын инде. Әле менә алга таба бәлки теге әгәр дә Алла сакласын инде, әгәр дә суссалар, шушай бер ниме менә шундый форматта онлайн концерт уздырырга сезнең планда бармы, теләк бармы андый? Онлайн, шундый профессионал дәрәҗәдә, әйе. Алайса, теге алай булмасын, теге чын концертларын күргән насыйп булсын. Менә хәзер сезнең өчен тавыш биргән үзегезнең яраткан тамашачыларыгызга рәхмәт сүзләрегезне әйтсәгез була? Мин тамашачыларыма чиксез рәхмәтлемен. Әле менә әйтәсем килә, бик сагындырды. Үземне концертлар булмагач, ятим бала кебек үземне хис итәм, чөнки өйрәндергән тамашачысыз торып булмый. Бар Instagram, бар менә TMTV телеканалы. Күзгә күз күрешеп, менә концертлар бирү үзе бер гомер. Шуңа күрә мин инде аларга һәрвакыт рәхмәтлемен. Минем белән булганы өчен. Менә бу премия, ул инде минеке генә түгел, бу минем тамашачыларымныкы да. Чөнки алар мине шулай дәртләндермәсәләр, миңа шундый көч бирмәсәләр, бу булмас иде. Мин Әнвәр җырчы да булмас иде, минем тамашачым булмаса. Шулай, бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба зур уңышлар телибез. Тагын шундый җиңүләрегез насыйп булсын алга таба да. Шундый сүзләр кирәк тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сирәк? Җылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Шундый сүзләр кирәк тәме бетми торган, шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сирәк? Җылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Егетләр мәхәббәте номинациясын яулаган Анастасия Макарова килеп җитте безнең янәшәбезгә. Настя, сине татарча җырларга нәрсә этәргеч булды? Әйт әле. Что меня подтолкнуло петь на татарском, да? На самом деле это очень интересная история. Когда-то я просто очень сильно захотела выступить для жителей нашего города. В процессе этого родилась моя первая татарская песня «Хаманда Яратам». И сейчас это целый проект под названием Анастасия Макарова на татарской эстраде. Кумирларыңа килгәндә, кем синең кумирларың? Әйт әле. У меня есть, конечно же, кумир, и моим кумиром является Уитни Хьюстон. Мне нравится сила, проницательность и ее энергия, которую она передавала, пока была в живых вместе с нами. Менә синең дә шулай фанатларың күбәйсен, уңышлар теләп калабыз сиңа.
Ел ачышы номинациясында жиңу яулаган яшь башкаручы Фәнил Галиуллин безнең янәшәбездә. Фәнил, сәлам. Сәлам. Ничек кайфлар? Әйбәт, Аллага шөкер. Барлык тамашачыларга, барлык телевизор караучыларга, барлык дусларыңа, белмәгәннәргә үзең турында таныштырып кит әле. Мин инде үзем Ульян өлкәсендә туып үскән гади генә бер авыл егете. Шулай да Казанда Мәдәният һәм сәнгать институты бетердем. Бу ел тәмамладым, Аллага шөкер. Хәзер вакытта инде менә эшкә урнаштым. Хәзер Аллага шөкер. Күп кенә еллар инде 3 ел буе Салават җыр театрында эшләп чыктым. Тәҗрибә һәм опыт, зур гына опыт җыйдым Салават Зәкишкә. Аның өчен бик зур рәхмәт. Шулай да менә хәзер инде шул иҗат белән Быел син ел ачышы номинациясында җиңү яуладың. Менә киләсе елга әгәр дә катнашкан булсаң, катнашсаң, дөресрәге кайсы номинациягә дәгъва кылыр идең? Менә әлеге клипны төшергәч, күп кенә инде менә шундый комментарийлар килде. Тискәре комментарийлар килде. Шуңа да менә шундый кешеләр аңласын өчен, Аларга дәлилләү өчендер әлеме? Аларга дәлилләү өчен киләсе елга инде тагы да шәбрәк клип төшереп, икенче елга TMTV премиясында иң шәп, иң яхшы клип видеоларда номинациясында катнашасым. Уңышлар сиңа, нәрсә дип әйтим инде. Иң яхшы видеоклип киләсе елда әле булыр. Әлеге номинация, әлеге бу номинацияң белән сине котлыйбыз һәм зурдан-зур уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Иптәшләр, шоу-биз тапшыруында кунакта җырчы легенда Хәмдүнә апа. Ничек рифмага да туры килеп чыктымы, Хәмдүнә апа? Кәефләрегез ничек? Аллага шөкер. Менә сезнең репертуарда бит инде бик күп җырлар җырлай бит. Менә шул җырлар арасында иң яратып башкарганы бармы үзегезнең? Мен яратмасам җырларны алмыйм. Барысы да күңелгә яткан, барысы да яраткан җырлар инде, диме? Әгәр күңелемә ошамый икән, бер җырны да алып, тел тибрәткәнем юк. Менә күп тәкъдим итәләр җырлар, мәсәлән, теге Хәмдүнә апа, менә бу җыр бар дип, теге күп кешегә юк, бу миңа туры килми дип, теге кире какканыгыз бармы? Әлбәттә инде кире какканым бар. Төрле бөтенләй дә рәте булмаган җырлар китергәннәре бар. Аларны алып та тормыйм, бер генә тыңлыйм да. Соң вакытта Альфред Якшембетов белән эшлим, көйләрне ул яза. Мәрхүм Закуан яза иде. Инде безнең арадан китеп барды. Хәзер менә теге яшьләр арасында бик матур җыр шигырен язучы яшьләребез бар. Җыр шигыре бит ул Аерылып тораймы? Аерылып тора. Аны берничә куплет эчендә менә бөтен нәрсәне аңлатып бирергә кирәк. Андыйлар сирәк Гөлшат апа Зәйнәшева бар иде. Шулай. Хәмдүнә апа, бүген бездә зур бәйрәм, TMTV премиясының 5нче тапшыру тантанасы. Менә TMTV каналына нинди теләкләрегез бар? Ходаем гел эшләп торсын, TMTV. Ни өчен дисәң, менә күп җырчыларны чыгарды инде. Инде безнең яшьләр арасында бүген популяр булган артистлар күбесе рәхмәт әйтергә тиеш сезгә. Шул исәптән өлкән яшьтә булуыма карамастан барысы медиа һәр вакыт мине чакырып концертларга катнаштыра. Шәхсән үземнең тарафтан да бик зур рәхмәт әйтәм. Үзегезгә бик зур рәхмәт, Хәмдүнә апа, иҗат итүегезне дәвам итегез. Сезгә уңышлар теләп калабыз. Икенче 70 яшьнең икенче елын яши башладым әле. Өмет Сурдан. Икенче 70 еллыкның беренче елы, шулаймы? Икенче елы. Ярар, котлыйбыз сезне, Хәмдүнә апа. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. 70-ндә 80-ндә узарга язсын безгә. Оҗмак матур дисәләр дә, китәсе килми җирдән. Яшигәле бу җирдән. Берсе кара, берсе ак, аларга шулай яхшырак дип уйлагансыздыр инде сез. Минем янәшәмдә Рәфис Калимуллин. Рәфис, сине кайнар сәламлибез. Ничек синең хис кичерешләрең, сөйләп җибәр әле. Бөтенесе дә теге огонь диясе килә, дулкынландыра әзрәк. Ну, минем өчен инде бик зур әйбер. Беренче тапкыр әле мин шундый статуэтка диләр бит инде алам. Шуның өчен минем өчен зур бәйрәм иде ул. Менә син бит инде үзең сөйлисең дәйме, үзең җырлыйсың да. Әле алга таба теге профессиональ рәвештә биергә өйрәнергә теләгәң юкмы? Андан соң син теге 3 в 1 буласың.
Теләкләр бик күп инде. Тормышка ашырбыз дип уйлыйм. Киләчәктә әле җырлар безнең туа бара. Алла теләсә, клиплар төшереп барабыз. Яңадан яңа әйберләр өйрәнеп барабыз. Һәрбер әйбергә теге адым ясыйбыз инде. Биюләр профессиональ рәвештә, биючеләр белән бергә, зур команда белән дип хыялланам. Алла теләсә, киләчәктә. Менә синең үзеңнең җырыңны башка машинада тыңлаганнар ишкән бар. Мәсәлән, барасың син теге светофорда торасың һәм кинәттән теге тыңда куяндыр. Син минем. Ишкән бармы? Бар. Ну, үземнең өйдә, квартирада да булганда уянгач та ишеткәнем бар, теге күршеләрдә ишеткәнем бар. Минем тормыш иптәшем дә шалтыратып әйтә. Вот эшкә барганда берсе тыңлый иде, берсе машинада үтә иде. Ну, андый ишратлар булды. Ничек ул вакытта күңелдә рәхәтме соң? Күңелдә рәхәт кенәме соң инде. Кемгә рәхәт булмый инде алардан. Алла таба шундый күңел рәхәтлекләре күбрәк булсын сиңа инде. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Дуслар, без дәвам итәбез алга таба. Шоу-биз тапшыруында кунакта килеп җитте безнең Ришат Төхватуллин. Ришат, кайфларың ничек? Бик яхшы, рәхмәт. Кара, синең костюмнарың матур, менә гомер буе хыялландым менә шундый матур костюмга. Каян тектердең? Кем моның теге кем стиле буенча ясалган? Кем стиле буенча әйтә алмыйм. Безнең бик яхшы якын дустыбыз Эмиль Уэльданов дигән кеше бу костюмны миңа тегеп бирде. Һәм инде ул бик күп узак шушы беренчедән материалын эзләдек. Аннан соң инде тегү өчен инде Казаннан Уфага барып, Уфада 3 тапкыр Казаннан менә шушы костюмга примерка ясар өчен генә 3 тапкыр бардым. Менә якынча бер костюмны тектерергә күпме вакыт китә? Теге киеп карап, материалларын эзләп менә гомумән алганда. Ну, монда күп нәрсәдән тора, чөнки беренчедән әйтик, материал булмаса, бәлки аны көтәргә кирәк булырга мөмкин. Көтәргә кирәкмәгән очракта яки ул шәһәрдә бар дип, без аны таптык ди. Аннан соң, ну, бер ай гына уза инде бер костюмга. Бер ай тирәсеме? Ришат, сиңа тагын шундый сорау, менә татар эстрадасында безнең теге яшь башкаручы кызлар күп, менә бәлки инде кызлар белән түгел, кемнәр белән дуэт яздырасың килә, яки инде яздырыр идең, бәлки инде көтеләдер кем беләндер дуэт. Белмим, яшь кызлар арасында чыннан да бик матур, талантлы кызларыбыз бар. Күбесе белән дә мин уже дуэт яздырганым да булды. Но кемнәр җырчы кызлар арасында кем белән яздыру дигән сорауга килгәндә, бәлки менә Гүзәл Уразов белән каршы килмәс идем яздырга. Ул безне хәзер карый, шуңа күрә аңлагандыр инде. Ярар, сиңа уңышлар телибез. Менә шундый җиңүләрең тагы да күбәеп торсын. Әйдә, менә булай итеп, яме. Котлыйбыз сине. Әйләнәмдә кайтам сиңа туган якларым. Бергә кайта ялан аяк калачакларым. Мине сагынып исә кебек җылы җилләре. Тәрәзәләрдән көтә кебек кәй күзләре. Эй алам алам минем туган алам. Синдәге басалам хисләремнең далын. Эй алам алам минем туган алам. Синдәге басалам хисләремнең далын. Халык яратып өлгергән Алмаз Мирзаянов һәм Зөлфирә Мирзаянова Шайдуллина килеп җиттеләр минем янәшәмә. Ничек кайфләрегез, сезнең эмоциялар ничек? Искиткеч. Менә инде яңа теге номинациядә җиңдегез, шулай бит. Сезнең репертуарны кем сайлый гомумән алганда? Теге җырларны, сүзләрен бәлки. Без икебез дә бер төрле җырларны сайлыйбыз. Шигырьне укыганнан соң бер рәхәтләнеп утырып елыйсы килсә, менә минем шундый халәтем булса, димәк мин үзем аркылы чыгарып сөйли алачакмын аны дигән уй бар минем башымда һәм ул шулай була да. Менә концертларда Зөлфирә сөйлисеңме шигырь син? Үзегезнең концертларда. Концертта Булачак инде, әйме? Сөйләдегез. Алга таба булачакмы? Бер куплет. Алла бирсә булачак. Юк, инде Алмазга ничектер ияреп, миндә матур татар сөйләм телен ничек дип әйтим, өйрәнеп киләм. Хатын кызлар арасында иң яхшы автор башкаручы кем дип сорасагыз, Фируза дип әйтермен мин сезгә. Фируза, кайфларың ничек? Аллага шөкер, бик яхшы. Мин шул хәтле рәхәт хисләр кичерәм. Шул хәтле рәхәт миңа. Менә синең репертуарыңда бик күп җырлар бар бит инде. Менә иң яратканы кайсы? Әткәй җыры. Чөнки мин чынлап та бу җырның көй авторы буларак та, сүзләр авторы буларак та бу җыр миңа бик якын. Ул беренчедән әти-әни турында, шулай бит безнең иң якын кешеләребез турында. Инде премияның үзенә килгәндә, минем шушы вакытта әйтәсем килә рәхмәтләремне шулай ук җырның аранжировкасын язучы кешегә, чөнки Нияз Валиевка бик зур рәхмәт. Ул минем
нәрсә теләгәнемне аңлап алды һәм шундый танцеваль стильный трек ясады. Ничек килде дигәндә, менә күз алдына китерегез, студент вакытлар бит. Әти-әни кочагыннан, әнинең тәмле ризыкларыннан аерылып китәсең. Менә мин үземнән чыгып бит инде яздым, бу минем үземнең чын хисләрем, табигый хисләрем белән язылган җыр. Алар капка төбенә чыгып басалар, сине кул булгап узаталар, син машинадан карыйсың аларга. Һәм шунда менә күз яшьләре килә, менә үкси җылап китәдер мин үзем киткәндә дә менә бу җыр нәкъ шушының турында, шушы буенча. Һәм шушы вакыйгаларны син инде җырга салдың, әйме? Әлбәттә. Әле тагын менә хәзер язылып маташкан шундый җырлар бармы соң әлбәттә язылып бара торган? Бар, минем хәзерге вакытта менә элек язылган җырларымнан аермалырак, башка төрле стильдә менә язылган бик шәп яңа җырларым булачак, Алла берсә. Аларны да көтәбез, сиңа уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Минем күршеләрем килеп җиттеләр. Салават һәм гүзәл Миңнеханова, ничек кәефләрегез? Әлхәмдүлиллә, бик яхшы, күтәренке. Инде бу сезнең ничәнче премиягыз, әйтегез әле. Без инде 4-нче тапкыр карыйбыз аны һәм 3-нче тапкыр алабыз менә шушы матур статуэтканы, пирамидканы. И музыкаль биеклек сынын, әйме? Быел сез иң стильле дуэт номинациясына җиңдегез, ә башка елларда нинди номинациялар иде? Мин дөресен әйткәндә хәтерләмим. Мин әйтә алам, менә безнең статуэткаларның бер урыны бар. Без махсус шунда шундый усиленный полк ясадык. Чөнки аны күтәреп карасаң, бу бер кило ярымдыр, әйбәт. Һәм алар безнең бик күп. Моннан да тыш икенчеләре дә бар әле. Мин исемә төшердем, без узган елны алган идек иң яхшы клип белән. Мин сине дә кызладым. Һәм инде иң стильле парны без икенче тапкыр алабыз. Икенче тапкыр диме? Тамашачы безне менә шундый номинациядә күбрәк күрә, иң стильле. Сез дөрестән дә иң стильле. Әйе, менә бу елны җәйкене берәр кая барырга планлаштыра идегезме? Әйтегез әле, берәр кая ял итергәме бәлки? Мин бу елны планлаштырган идем хаҗга барырга. Инде договорларны да төзеп куйган идек, ләкин менә инде марттан менә шу ниләр башлангач, шуннан баш тарттык инде. Әлегә кичектерелеп торды инде. Әйе, менә 15 сентябрьдә гүзәлемне ял итәргә җибәрәм Кырымга, әти-әнисе белән. Мин дә үзем бара алмыйм, чөнки эшләрем бик күп. Мәдинәдә барамы? Мәдинәдә әлбәттә, ул Мәдинә өчен генә алып бара. Өчен генә дип инде әтәнләр аңарга файдалы булыр дип, әзрәк иммунитетын күтәрик дип, шулай итеп менә җыйнабыз инде Алла берсе. Менә минем иҗатым нәкъ менә шу Кырымда, Судакта без диңгез ярында клипын төшергән идек. Минем дә анда барасың. Шунда төштеме инде ул? Ул ничә ел элек төшерелгән, һәм инде минем дусларым Кырымга барып, мен әйтәм, ничегрәк анда? Шулай ди рәхәт анда, менә элекке сыман ди. Бәлки барып тагын әлеге клипның икенче өлешендә төшереп кайтырсың. Икенче серия бәлки. Бәлки. Ярар, уңышлар сезгә зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур. TMTV премиясына 5 яшь һәм инде 5 ел дәврендә беренче тапкыр, тәүге тапкыр музыкаль биеклек сынын яулап алган Сөмбел Билалова минем янәшәмдә. Сөмбел, син инде беренче тапкыр катнашасың. Ничек синең эмоцияларың, ничек хис кичерешләрең? Ниһаять, менә кочаклыйм. Мен өчен бик бәхетле, бик шат. Чыннан да инде зур хыялым иде шушы статуэтканы кулымда тотырга. Бүген бик матур кичә, бик матур бәйрәм һәм дулкынланам. Чыгыш ясаганда дулкынландым. Менә хәзер синең белән сөйләшкәндә дулкынланам. Чөнки чыннан да минем өчен бу зур вакыйга. Менә кара, бүген бит инде безнең монда теге тамашачылар юк. Менә тамашачысыз залга чыгып җырлавы җиңелрәкме яки инде тамашачылар белән тулы залга чыгып җырлавы рәхәтрәкме? Әлбәттә тамашачысыз. Әйе, тамашачысыз залга җырлавы авыррак, чөнки артистка бит энергетика кирәк, күзләр кирәк, куллар кирәк. Менә шушы бүгенге бәйрәмдә, бүгенге кичәдә бармы синең иң яраткан җырчың менә монда? Бу бик провокацион сорау. Дип уйлыйм мин, шуңа күрә бай булады. Иң яратканнарның берсе дип кенә сорасам да була алайса. Юк, инде мин алай дип әйтмим. Мин Аллага шөкер, татар эстрадасының барлык җырчыларын да бик яратам, хөрмәт итәм. Һәм инде алар белән шуннан да бик күптән күрешкән юк иде, шундый сагыныштык. Бүген күрешергә бик шат идек. Менә бер генә сорау бирәм, менә тегендә безнең камера артында Раяз Фасыйхов басып тора. Раязның иҗатын яратасыңмы? Әлбәттә. Ярар. Булган инде бу. Сөмбел, сине котлыйбыз. Сиңа инде иҗади уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур.
Хөрмәтле достар, без Раяз Фасыйховны беләбез. Раяз Фасыйховның Татарстанның атказанган артисты икәнен беләбез. Ә менә инде TMTV премиясына беренче тапкыр ия булуын белмидек. Моны да минем өчен дә бу шок хәленә калдырды. Ничегрәк булды? Ничегрәк менә беренче музыкаль биеклек сынын яулавы ничегрәк сиңа, Раяз? Бик дулкынландыргыч һәм дә инде бик сөендергеч, чөнки менә минем үземнең чынлап та Татарстан атказанган артист булганы быел 5 ел булды. TMTV премиясына 5 ел булды һәм менә бу 5лекләр миңа бик бәхет, шундый сөенеч китерде. Менә бу минем беренче TMTV премиясе музыкаль биеклек дип атала ялгышмасам. Шуңа күрә минем коллекциядә бу бүләкнең дә булуы ул әле безнең менә бу стандартка да бу фестивальнең концепциясенә туры килерлек тә иҗат итәбез икән дигән сөенеч. Ну, сөендерә инде. Шулай менә бер елны син татар җырында алтын барсын алгач, син була дигәнең, мин моны тияниемә алып кайтам, Балташка алып кайтып куям, монсын кая саклаячаксың? Бу әлбәттә беренчесе мин беркемгә дә бирмим. Ул алтын барс ул 7нче иде. 7нче ул бездән инде шундый сихри көчкә ия. Шуңа күрә тияниемне тәрбияләп үстергәч, мин әйтәм, берсе аларга кайтып торсын әле дип бүләк иттем. Аларның өйдә, ул авылда өйдә тора. Чынлап та, монсы инде монсына урын өйдә иң матур җирләрнең берсендә, чөнки бу тәүгесе, беренчесе һәм соңгысы булмасын инде. Менә 7нчесен авылга кайтасың инде, Алла бирсә. Һич шиксез шандырып калдырам. Әгәр дә ел сайын Алла бирсә, безнең җырлар өчен тавыш биреп, безне менә шулай матур иттереп бүләкләсәләр, 7нчесен авылга. Яхшы, көтәбез. Уңышлар, Раяз. Бик рәхмәт. Хөрмәтле шоу безне алга таба дәвам итәбез. Эфирда я Байбулат һәм я Баймалай. Ямил, сәлам, ничек кайфлар? Аллага шөкер, рәхмәт. Сине беренчедән котлыйм шушындый зур җиңүең белән. Һәм инде менә сөресе килә әлеге образыңа карата. Бу образыңны кем сайлады синең? Күзлекләрең матур, шулай бит, аяк киемнәрең һәм башкасы. Рәхмәт, Байбулат. Бу образларны инде без командабыз белән решаем. Нәрсә киергә сайлыйбыз да инде. Килешкәнен киябез. Менә синең сөресе килә, синең бүгенге көндә иң зур хыялың нинди ул? Иң зур хыялым коронавирус бетүен телим. Коронавирус бетеп, концертлар ачылсын иде. Иә, әлбәттә шулай. Тизрәк гастрольләргә йөргә. Син инде бик тиздән көтәбез без концертларда. Алла теләсә һәм уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, Байбулат. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, автор башкаручы Чәчкә минем янәшәмдә басып тора. Чәчкә, синең кайфларың ничек? Байбулат, минем кәефләремә күз тимәсен. Бик шатмын, бик дулкынланам. Әле инде җырлап чыктым, шулай да һаман дулкынланам һәм бик рәхмәтлемен. Менә премияның менә мондый форматы ничегрәк сиңа? Мондый формат әлбәттә тамашачылар җитми. Но безнең хәзерге вакытта бездән тормый бит. Шулай булса да безнең җырларыбыз белән шушы музыкаль премияны халыкка күрсәтә алсалар, мин инде бик шатмын. Чөнки безнең дә иҗат җимешләребез күбәйде, тамашачы да сусады. Шуңа күрә менә шундый альтернатива булгач, молодцы дип әйтәсе килә. Тамашачы үз өендә концерт залында кебек хис итә, димәк инде бу яхшы әйбер, Яхшы әйбер. Менә син бит инде иҗат ягыннан бик уңган, төрле уен коралларында уйныйсың, җырлар язасың, тагын нинди һөнәрләрең бар синең? Нервада да уйный алам. Монсын без инде иректән сорарбыз аннары, Сиңа кыскасы уңышлар, Веснага сәлам әйтегез, яме? Обязательно, бик зур рәхмәт. Татар эстрадасының популяр җырчысы Илгәрәй килеп җитте минем янәшәмә. Илгәрәй, әйдә менә шайтып кенә сәләш карый галима менә. Ничек кайфларың? Әйбәт, Аллага шөкер, күтәренке. Әле һаманда ничектер ышанып тәбәттә булмыймын ди мизгелләргә. Әзрәк теге шок дәрәҗәсендә чөнки әйтәмиш. Инде кызыл келәмнән барганда да әйткәнем, әйтәм, 17 ел дәврендә иҗат итеп беренче тапкыр шушындый әйбергә лаек булдым дип әйтик әле. Дөрестән дә бик зур бәхеттер инде, Менә синнән сорыйсы килә, син клипларыңны бит сериал кебек чыгарып барасың, теге дәвамы белән, Менә тагын дәвам булачакмы? Менә миңа да һәм минем танышларыма бик теге кызык, алга таба нәрсә булыр микән дип менә шайтып көтеп утыралар. Ничек буламы алга таба? Бу клипның инде дәвамы булмастыр дип уйлыйм. Башкасы була. Башкасы була. Башта планнар бик күп. Хәзер инде минем әти-әниемә багышланган клиплар төшереп карыйсым килә һәм үзем турында бер 40 яисә 1 сәгатьлек мини кино
кино төшереп карыйсым килә үзем турында. Яхшы, сиңа көтеп калабыз, уңышлар. Ә менә хәзер инде сиңа тавыш биргән, синең өчен тавыш биргән тамашачыга нәрсә дип әйтерсең? Чыннан да бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Иң беренче чиратта зур рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә минем әлеге җырның әти-әнисенә бу инде Зиннар Бисафиуллин көй авторы һәм инде Гөлфия Пашакировага. Шулай ук бик зур рәхмәт тормыш дулкыныма Айгөлгә, кызларыма Адилә белән Камиләгә, әти-әниемә һәм яраткан, хөрмәт иткән, шушы җырымны кабул итеп, яратып алган тамашачыларыма, тугры тамашачыларыма, безнең концертларыбызга тубызалар белән килгән тамашачыларга барлык. Чөнки сез булмаган булсагыз, әлеге шушындай статуэтканы мин алмаганда булыр идем. Һәм инде әлбәттә бик зур рәхмәт TMTV каналына шулай ук әлеге мөмкинчелек биргән өчен шушындай зур сәхнәдә, масштаблы сәхнәдә катнашырга. Алга таба да шулай гел бергә бердәм булып, саулыкта, сәламәтлектә яшәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Мин дә кушылам синең теләкләреңә. Рәхмәт, бик зур уңышлар сиңа. Бик зур рәхмәт. Дуслар, беләсезме кем монда? Исегез акылыгыз китер. Айдар Галимов! Айдар абый, хәерле кичләр, хәлләрегез ничек, кәефләрегез ничек? Хәлләр бөтен кешедә нинди хәлләр, бездә дә шундый хәлләр. Аерылып тормыйбыз диген. Аерылып тормыйбыз, бер илдә яшибез, бер дөньяда яшибез, бер хәлләрдә. Болай зарланмыйбыз, әлхәмдүлилләh шөкер дибез. Һәм хәлләр начар түгел дип әйтәбез. Әле менә күптән түгел генә Instagram'дан карадык, сезне шаяртканнар, розыгрыш ясаганнар иде, шулай бит. Анда теге шанып, ничегрәк карадыгыз теге башта инде ачуыгыз чыга башламаган име? Бар, китәл, йөрмәл дип әйтәсегез килгән иде инде. Берсен әйткәндә, шундый вакыт җиткән иде инде. Анда минем юбилейче, минем Худагыем килеп җитте. Ул коткарды. Чөнки бу моның дәвамын түзеп торырга минем бик әмәл калмаган иде. Шулай да түздем. Мин бит инде уйламыйм, кемдер анда төшереп тора икән дә, мин килеп нәтем нинди такт белмәгән, нинди координаторлар китте икән бу дөньяда. Булар бөтенләй аңлап бетмиләр, мәгънә юк буларда дип уйлап куйдым, дөресен әйткәндә, чынлап. Карагач күлдегез инде. Соңыннан карыйм да, үземнән күлдем инде, Ходаем. Бигрәк әйтеп тә куйган кайбер сүзләрне. Менә сезгә шушы TMTV-ның әлеге TMTV премиясының әлеге форматын ничек? Дөрес теге әлеге концертлар уздырып булмый, ләкин булмаганда теге менә шулай торып уздыру ничек карыйсыз әлеге? Бик яхшы дип карыйм. Бик яхшы. Тик ятырга ярамый. Хәзер әйдәгез, пандемия дип, коронавирус дип, бөтенләй бер нәрсә эшләмик. Ябылык та, утырык кайгырып, зарланып, алай дөрес түгел. Бик зур масштаб, шундый әзерлек, әлеге заман таләпләренә туры китереп эшлиләр һәрберсе. Шуңа күрә безнең өчен дә ул сагыну, сәхнә сагындыра, сәхнәнең арты да сагындыра, сәхнәнең алды да әлбәттә тамашачылар сагындыра. Шулай да мин бүген сәхнәдә басып торгач, залга карыйм да, буш утыргычлар булган карамастан, шул буш утыргычларда тамашачылар утырган кебек итеп хис иттем. Күз алдына китердем. Һәм ничектер ул мин үзем дә ышандым моңа хәтта. Теге хыяллар чынга аша, рус теленә шундый бер әйтем бар, мысли материальный дигән. Шуңа күрә бик тиздән шулай очрашырга насыйп булсын, әйме? Амин, шулай булсын. Шулай булачак, Алла берсә. Шулай булачак. Сезгә әлегә уңышлар телибез, бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Рәхмәт. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен? Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен? Иң яхшы альбом номинациясында җиңүче Айлин минем янәшәмдә. Айлин, сәлам, ничек кәефләр? Кәефләр яхшы, сәлам. Менә синең әлеге альбомың иң яхшы альбом булып танылган. Ничек дип атала? Исеме ничек? Мин синең. Мин синең дигән альбом. Инде син алга таба да тагын бик күп альбомнар чыгарып, тагын шундый номинацияларда җиңәргә насыйп булсын. Ә менә әлеге җиңүң өчен тамашачыларга нинди рәхмәт сүзләрең бар? Сөю настылы, ихлас күңелемнән рәхмәтләремне белдерәсем килә. Беренчедән, оештыручыларга, шундый профессиональ, югары кимәлдә матур кичәне оештырган өчен, сезгә кадерле тамашачылар, шундый матур итеп, яратып, җанатып кабул иткәнегез өчен һәм киләчәктә дә дуслыгыбыз озын гомерле булыр дип өметләнәм. Амин, шулай булсын. Мин дә кушылам әлеге теләкләргә. Айлин, бик зур рәхмәт, уңышлар сиңа. Рәхмәт зур итеп.
үзе җырчы, үзе спортчы Айдар Рахипов. Минем яшәмдә Айдар, сәлам, ничек кайфлар? Сәлам, Аллага шөкер, яхшы. Менә спортчы дигәннән синнән сорыйм. Сине бит инде бик күп кеше спортчы, җырчы буларак беләме, спортчы, артист буларак белә. Кайсы спорт төре белән шөгыльләнәсең? Йөзү. Йөзергә яратасың? Һәм волейбол. Ага, аңлашылды. Менә тагын кайсы спорт төрләрен теге яратып карыйсың, бәлки инде алга таба хыялланырга исәбең бар. Теге без инде авыл баласы, авылда үскәч инде. Пешән чабу? Пешән спортка керми, ялгышма әзрәк. Авыл спорты, ялгышма. Утын яру, тире чыгару. Менә китте бераз. Футбол уйныйдык инде, әлбәттә. Караңга төшкәнче футбол уйнап үстек. Кыш кына хоккей уйнадык инде, әлбәттә. Йөзүгә йөрдек, шул волейбол уйнадык. Кызлар белән качышлы уйнадык. Аңлашылды. Ул шулай йөгерүгә крайне бераз гына алар теге шул кызлар белән качышлы уйнаулар. Менә шушы җиңүң белән без синең өчен күңелдән котлыйбыз, име? Менә әлеге җиңүң өчен кемнәргә рәхмәтләр әйтер идең? Беренчедән бу инде минем тормышымда дип әйтим, бик тә беренче, бик тә көтеп алынган статуэткаларның берсе. Ул инде TMTV премиясе статуэткасы. Зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә, Барс Медиа компаниясына, TMTV каналына бик зур рәхмәт, шушындай матур, бик тә зур тантанага чакырганыгыз өчен, безнең шушындай матур татар музыкаль телеканалы TMTV премиясе статуэткасы биргәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Әлбәттә әйтәсем килә, үземнең продюсерлык үзәгенә, Минстар продюсерлык үзәгенә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Үземнең әйтәсем килә, төркемдәшләремә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Әти-әниемә. Һәм әлбәттә инде шушы баскычка мине мендергән, әлбәттә минем яраткан тамашачыларыма. Сиңа үзеңә рәхмәт әлеге җылы сүзләреңә. Айдар, без сине тагын бер кат тәбриклибез һәм иҗади уңышлар гына теләп калабыз. Җәмәгать, дәвам итәбез алга таба. Шоу бездә, эфирыбызда кунакта Гүзәл Уразова. Гүзәл, инде син чыгыш ясап чыктың, шулай бит. Ничегрәк эмоцияларың? Теге бер битне тамашачы юк, шуңа күрә ничегрәк җырлавы? Җырлавы әлбәттә инде хисләнеп җырлыйсың, җырга бирелеп җырлыйсың, ләкин күрәсең тамашачы юк икән залда. Әзрәк теге юксынып куясың, күңелдә ничектер бушлык, ләкин инде шуңа карамастан без тизрәк шушы залларда кабат очрашуларны көтеп калабыз, тамашачыларны сагынып калабыз. Кайсы җырыңны җырладың бүгенге премияда? Бүгенге премияда Өзүлдө оралар дигән җырыбызны җырладык. Рамил Асхадуллин кие, Альбина Насырова сүзләренә иҗат ителгән җырыбыз. Миңа бик ошый, тамашачылар да бик яратып кабул иттеләр. Шуңа күрә әле Алла бирсә тагын җырларбыз әле бу. Менә әлеге җырны ишеткәч, минем күз алдыма нәрсә килә? Синең теге матур киемең бар бит әле монда асылынып тора торган шундый теге. Шуның белән нишләптер теге искә төшә. Теге клипта да шул булгангадыр инде, диме? Әлбәттә, клипта да беренче образ, без аны образ итеп чыгарган идек һәм ул ничектер шулай концертларыбызга да кирип китте һәм тулы образ буларак без инде чыгыш ясый идек, джинсыларда, элеккечә инде әзрәк теге. Шулай итеп, шуннан да тулайым образ, ләкин бүген мин инде икенче образда чыктым. Менә сезнең инде балаларыгыз ни хәл беренчедән шулай сорыйм. Балаларыгыз ни хәлдә? Аллага шөкер, балаларыбыз сау исән, Аллага шөкер, үсәбез әкрен. Сәләр әле күптән түгел, улысының туган көне иде, ансында карадык, инде күздән яшьләр килде теге. Бик күп кеше комментариядә язган. Менә үскән саен сез моңсуланмыйсызмы? Балалар үсә инде, без олыгаябыз инде дип. Дөресен әйткәндә без сөенәбез генә, балалар үсә, ләкин аңлыйбыз инде. Яшь бара, балалар үсә икән, ләкин безнең өчен шундый шатлык, без инде үзебезне теге улайган төсле хис итмибез. Алар белән беррәттән теге көннән-көн теге сөенеп яшибез, яшәргән төсле алар белән бергә үскән кебек. Шуңа күрә без инде ул айберне тоймыйбыз. Аларны теге тизрәк әлбәттә үстереп, улы тормышка чыгарасы килә. Инде алар сорый башладылар. Илари сорый инде, мин кем булырга, миңа әйтәле зинһар дип әйтәм. Син инде үзең иң беренче башта уйла, кем буласың, аннан соң без инде сиңа үзебезнең сүзебезне әйтербез дибез инде. Шуңа күрә без инде балалар нәрсә әйтсәләр дә без аның белән ризалашырбыз кебек. Барысына да сәлам әйтергә онытмагыз бездән, яме? Рәхмәт Гүзәл, рәхмәт матур сүзләреңә, рәхмәт җиңүеңә, рәхмәт иҗатыңа. Бик зур рәхмәт сезгә һәм кадерле тамашачыларыбыз. Һәм Илдарга да сәлам әйтергә онытма. Илдарга зур сәлам. Җаным, сәлам. Yıllar kırgen araya sinalarga karama Şul yaradu canımda alıştırmam yağa
Җәмәгать иң яхшы ират автор башкаручы, ул да булса Арсен Камакаев, Пермь якларыннан. Арсен, ничек ана Пермь якларыннан сәлам алып килдеңме безгә? Сәлам, сезгә кайнар сәлам. Инде син бүген музыкаль биеклек сынын җиңдең. Кайда саклаячаксың аны әйт әле? Өйдә, шкафтадыр инде. Туганнарга барып, менә карагыз дип теге бераз гына горурланып килергә исәп бармы? Беренче кайткач әйтмичә итеп алырга кирәк. Иң мөһиме шул, менә хәзер безнең әлегә теге концертларга рөхсәт бирелмәделәр. Бик тиздән рөхсәт биргәч, концерт үзеңнең сольный концертын куярга планда бармы? Мин синнән сораган идем. Хәзер инде теге дөньялар булай килгәч, бәлки инде син шушы вакытларда куйган булыр, кем белгән, ниме? Хәзер инде менә, мәсәлән, кайчангарак куйрың? Кышка таба, февральга таба, мартка таба Арсен Камакаевның тәүге сольный концерты булуы мөмкинме? Мөмкин, Алла бирсә. Мөмкин, алайса без көтәбез. Һәм инде мин анда килеп, ошай кулларны үскәп, "Син мин бәхетле, сине очратканга" дип җырлый, сиңа кушап утырмын, ярыймы? Алла бирсә. Сиңа уңышлар, сине котлыйбыз, тәбриклибез һәм менә бу әйттереп котлыйбыз. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, без шоу-бизебезне алга таба дәвам итәбез һәм карагыз монда кем кунакта? Гөлназ Асаева. Гөлназ, кайфларың ничек? Яхшы күтәренке, Аллага шөкер. Күтәренкедер инде шундый вакыйгаларга бай булгач хәзер. Име соңгы вакытта тормышың менә шуннан чыгып сорыйсы килә. Беренчедән котлыйм, тагын бер кат сине шушындый истәлекле даты белән. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәм инде сорарга куштылар, туйлары буламы икән Гөлназ Асаева белән Виллиның яки дә никах белән генә калалармы икән дип. Бу инде безнең чыпчын тамашачыдан килгән сорау. Чыннан да башта инде Вилдан ничектер, может туйсыз булыр дип. Инде мин инде үземә калганда, мин бит беренче тапкыр кияүгә чыгам на минуточку. Матур булып чыгам. Шуңа күрә мин инде шундый ниндидер теге русча әйткәндә условие куйдым, туйсыз булмый. Әлбәттә, ул ир кешеләргә ничектер инде теге бик мөһим дә түгелдер. Ләкин мин үземә килгәндә, мин бик теге ул минем өчен бик мөһим һәм мин матур күлмәкләр киеп, туй ясыйбыз, Аллага шөкер. Теге выкуплар белән ясыйсызмы соң инде теге яки инде хәзерге заманча туйлармы, выкупларсыз гынамы? Акча нәрсәгә җитә инде? Антитурнале уйламаган дисеңме? Шулай тагын бер сорау, Вилдан белән Вилли белән дуэтыгыз берәр кашан чыгамы? Исәптә бармы, планда бармы? Минем планда бар, ләкин Вилданның планында юк. Ул инде ничектер теге минем белән дуэт җырлыйсы килми дә түгел инде, ләкин ничектер икенчерәк карый бу ситуациягә. Шуңа күрә әлегә юктыр, чөнки ул интервьюлардан да теге баш тарта бит инде, минем белән дуэтлардан да. Ул теге ниндидер мине яратмаудан түгел, инде аның үзенең ниндидер теге эчке шундый стержень бар, менә юк үзем и все. Мин теге ничектер аны инде тулайым хуплыйм. Миңа калса Вилдан хәзер безне карый, аңа сәламнар юллыйбыз. Һәм инде сиңа бик зур рәхмәт, сине котлыйбыз. Премиялың белән дә, кияүгә чыгуың белән дә һәм бар тик ике өлкәдә дә сиңа зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Амин, бик зур рәхмәт сезгә. Дуслар, иптәшләр, шамалап кына карагыз. Минем янәшәмдә премиянең эксперты Филос Кахиров. Филос әфәнде, Кораш белән сиңа карап торырга тиешәме? Хәзер елмайсың да була. Сөйләп җибәр, ничек сине эксперт булып чакыргач, ничек итеп карадың моңа? Ризалаштыңмы, бик теләп ризалаштыңмы? Бик теләп дип алдан ук әйтәлмим, әлбәттә башта аптырап калдым. Мин әйтәм, мин бит әле үзем дә теге катнашучылар рәтеннән булырга мөмкин дип тә шундый икеләнүләр дә булды. Һәм әлбәттә җитди караш белән шушы эксперт булырга ризалаштым, чөнки экспертлар арасында шундый Байгали Серкибаев, Аида Гарифуллина, Лина Арифуллина, Марат Башаров, Зөлфәт Хаким кебек шундый лаеклы шәхесләр арасында алар белән бергә булу, ул ничектер инде әлбәттә дәрәҗә. Һәм үзем уйлап куйдым әле, әле бит мин кайчан гына үзем дә әйбәт Казанга килдем, әле зур артистлар белән теге кул биришеп, күзләренә күз карашып, сөйләшеп торулары үзе бер олы бәхет иде. Хәзер мин ничектер эксперт булып үзенчә бер теге кызык булды инде минем өчен. Менә эксперт буларак түгел, Филос буларак әйт әле, җәеңне ничек уздырып җибәрдең? Кайларда булдың? Нәрсәләр эшләрдең? Гомумән нәтиҗәле булдымы?
Нәтижелі була. Әлбәттә, авылга да кайттык, үзебезнең теге җиребездә дә дигән кебек эшләр дә кылдык, теге күбрәк физик эшләргә вакыт бирелде. Һәм инде әлбәттә яңа җырлар да язылды, иҗатта тукталып тормады, онлайн концертлар да биреп алдык. Шуңардан башка менә монсы әле бер җирдә дә әйткәнем дә булмады. Мин балаларыма, ике улыма бәләкәй генә йорт теге балалар Шоймы? Теге 2 метр, 2 метрга 2 метр шундый гоммән тотынганы юк иде, андый теге ниләргә, коралларга ул теге лобзик дисеңме, болгарка дисеңме, менә беренче тапкыр шуларны кулга тоттым, эшләдем һәм хәзер инде минем тәҗрибәм бар дип әйтәлем. Хәзер инде без хатын белән икәү генә торабыз. Балалар шулай диделәр дә. Сез кайда яшәячәксез диләр. Яра, Фирдәүс, бик зур рәхмәт сиңа. Сиңа уңышлар телибез. Тагын инде яңадан яңа җырларыңны көтеп калабыз, ярыймы? Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Хөрмәтле достар, мин бүген шундый бәхетле, чөнки нинди генә җырчылар юк минем янәшәмдә. Шундыйларның берсе Зәйнәп апа Фәрхетдинова. Зәйнәп апа, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, бәхтең күбрәк булсын тагы да. Рәхмәт, рәхмәт. Әле генә җырлап чыктыгыз. Ничек сезгә? Ничек сезгә шушының сәхнәсендә җырлау? Ничек сезгә тамашачы залга җырлавы? Без артист кеше инде әлбәттә һәр нәрсәгә әзер булырга тиеш. Беренчедән, һәм бу зал миңа күңелемә бик тә хуш килде. Мәскәүнең бер шикарный бер залында чыгыш ясаган кебек, үземне хис иттем. Бик әйбәт, яхшы, мин бик бәхетле. Менә бу яңа безнең шуның кадәрлек яңа залыбызда чыгыш ясавым белән. Сезнең дөрестән дә күңел 17дәме? Бу күренә. Күңелгә түк үзегез дә 17 яшьлек кызлар шикелле дөресен әйткәндә. Рәхмәт, ансына комплимент алу әлбәттә хатын кыз өчен ул бит бик күңелле нәрсә. Инде әлбәттә күңелеңне һәр вакыт күңелеңдә тотарга кирәк. Күңелеңне аны әгәр дә үзең шомаламасаң, үзең күтәреп тормасаң, бу тормышта бит инде аның авырлыгы да, аның мәшәкатьләре дә бик күп. Шуңа күрә мин инде нишисең, һәрбер эшкә киңәш әлбәттә үзегезгә кәефегезне күтәреп, яхшылыкларны искә төшеп һәм яхшы юлда гына булырга кирәк. Зәйнәп апа, менә сездән сорыйсы килә, яшь җырчыларны кайсын аерып әйтә аласыз? Менә мин аеруча шушы җырчының җырын тыңларга яратам дип, монсы теге миңа охшаганрак дип инде ничегрәк? Беләсезме, менә миңа андый сорауларны бик күп бирделәр. Зәйнәп апа, кайсы җырчыны бассызыклап теге әйтер идең, ниндирәк җырчының тавышы сезгә колагыгызга ята дип, яратасыз дип. Бу күбрәк теге провокацион сорау шикелле тоеладыр инде, диме? Тоела, мин гомумән менә чыккан сәхнәгә чыккан барлык җырчыны яратам. Алар бит мин тыңлар өчен түгел, алар бит тамашачы тыңласын өчен чыгалар, әлбәттә. Инде аның була шундый конкурсларда утырасың, жюриларда, анда инде менә бу конкурсның мәсәлән нинди таләбенә карап, шундый җырчыны, шундый тавышны, шундый мөмкинлекләрен ачырлык, күрсәтерлек җырчыны сайлыйсың, әйме? Андый вакытта мин әйтәләм, инем, я булмаса апайым, сеңлем синнән әзрәк бүтән җирдә катнашырга кирәк дип. Әйме андый вакытта конкрет. Әмма бүгенге көндә инде бу сәхнәдә миңа барлык җырчының инде теге халыкка үтеп үзләрен күрсәткән җырчылар бүгенге көннең яхшы җырчылары булсыннар һәм әлбәттә безнең менә шушылай яңалыклар ачылып, яңа тавышлар ачылып тору, ул безнең сәнгатебезгә бер этәреш һәм инде халык тыңлый, яңадан яңаны эзли башлый һәм инде әлбәттә менә шушылай тормыш бәйләнеп, матур яклары белән күрсәтелеп бара. Мин инде әйттем бит инде, мин кешегә теге категорически я булмаса ни белән карамыйм. Сез шул хәлне сөйләгәч, үзеңнең дә сәхнәгә чыгып җырлыйсым килә башлады. Үзең тамашачың, әлбәттә. Рәхмәт, Зәйнәп апа, сезгә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, исән сау булыйк. Шулай итеп, елның иң шәп дуэты килеп җитте минем янәшәмә. Ризат һәм Зинер Рамазанов.
Сәлем. Ничек кайфләрегез? Аллага шөкер, гөлләр шикелле чәчәк атабыз. Җәйне ничек уздырып җибәрдегез? Әйт әле, авылдамы, сыерлар карапмы, пешәннәр чабыпмы, ничегрәк? Менә бөтен эшне эшләдек. Башта бозаулар алып кайттык. Шуннан соң шушы бозауларны әтәйләр белән бергәләп карап, бәрәңгеләр чәчеп, пешәннәр алып кайтып, хәзер бәрәңге генә авасы калды. Шулай дип, дуслар, без алга таба дәвам итәбез һәм минем янәшәмдә Алсу Абелханова, элегант хатын-кызларның берсе. Беләсегез килсә, Алсу ханым, хәлләрегез ничек? Сорама хәлләремне. Бик әйбәт. Әйтә алмыйм бер кемгә дә. Бүгенге бәйрәмне, бүгенге көнне дөрестән бәйрәм дип әйтеп буламы? Әлбәттә әйтеп була, чөнки барыгыз да беләсез, шул хәтле күп очрашмыйча тордык, әйме. Бүген очраштык, коллегалар, артистлар, һәм инде сәхнәнең ямен, тәмен тыйдык яңадан. Менә шуңа күрә без бик шат. Менә безнең тамашачылардан килгән бер сорау бар. Алсу Абелханова кашан клип төшерер микән? Кашан аның берәр җырына яңа клип күрербез микән дигән сораулар бар. Шулаймы? Әйе. Яңа клип, әлбәттә яңа клип әзерләнә. Без аңа бик күп көч куйдык, шуңа күрә хәзер постпродакшн бара. Шуннан соң иң беренче сезнең телеканалга алып киләм һәм әлбәттә безнең тамашачылар күрәчәкләр. Яхшы, алайса без дә көтәбез, тамашачылар да көтә. Сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, Радик Юлиакшин, Элвин Грей, минем янәшәмдә менә шулай гына исәнләшәбез. Хәлләрең, әхвалләрең ничек, Радик? Аллага шөкер, әйбәт. Бик тә менә шатланып киттем әле, конечно, хотя бы менә интернет аша концерт бирдек әле. Беләсеңме, менә син бит инде үз изоляция вакытында студияда утырдың, җырлар яздың, рәхәтләндең, бездә сиздек инде. Менә иң максималь рәвештә күпме утырганың бар студияда чыкмыйча? Ну, студияга чыкмыйча, әлеге вакытта вот именно пандемиямы? Пандемия вакытында һәм гомумән алганда иң күп 2-3 көн точно. 3 көн чыкмыйча да. Чыкмыйча, үзем менә ашырга алып киләм дә, и шунда йоклыйм, шунда ашыйм. Иҗат итәсең инде. Әле студия өйдә булгач, шуның өчен, ну, кирәк вакытта йоклап та китәң, кинолар карап алаң, эшләп та китәң. В общем, әлеге вакытта бик тә уңайлы, чөнки өйдә бич. Ну, әле прямо нык эшләп алдым әле. Шул хәтле рәхәтләндем уже ял вакытында, пандемия вакытында, чөнки мин ошо ял турында прямо русча әйткәндә мечтал. Чөнки бераз ял итергәме? Бераз ял итеп, концертлар күп булганда, мен әйтәм, шундый ял булсын, именно ошондый ялда килеп китте, и наконец-то мен үземә яңа альбом яздым. Беләсеңме, Радик, миңа калса, синең теләкләреңә теге амин дигән вакыт туры килгән. Әйдә син хәзер концертлар булсын дигән теләк телә дә һәм бик тиздән концертлар да башланачактыр инде. Радик, менә сез бүген безнең әлеге премиядә сезнең лейблдан 2 артист җиңү яулады. Берсе Ябай Малай, берсе син. Менә шуннан чыгып сорыйсы килә, сезнең лейблга эләгү авырмы? Ну, авыр дип юк инде. Алып барышлар кирәк түгелме лейблга? Лейблга эләгү ул инде талант кирәк инде. Күп эшләргә, йоклап ятмаска, эшләргә. И тырышкан кешеләрне бер күреп торабыз. Талантлы кешеләрне күреп торабыз. Алар барса да интернетка үзенең иҗатын салып барылар, шуның өчен просто эшләргә кирәк. Көтүп ятмаска, менә эшләргә. Һәм менә аның нәтиҗәсе эшләүнең, белеп торыгыз. Радик Юлиакшин, Элвин Грей, рәхмәт бик зур, Радик. Саубуллашабыз син белән. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Татарстанның халык артисты Илсаф минем янәшәмдә һәм һәр вакыттагыча ничек сәламлыйдык? Юк йотлыгып, яратырга түгел, анатырга телим мин сине. Хәзер инде соңгы араларда
Алай дип уйламадым. Яки не, кирпекләрең капкара, әллә каралтасыңмы? Елмайып карап аласың, әллә яратасыңмы? Безгә монда камералар кирәк түгел, безгә шулай без җырлашып турсак, аннан да рәхәтрәгә йөрик икән, име? Илтифат, ничек хәлләрегез, ничек кәефләрегез? Аллага шөкер, әйбәт, бик күтәренке. Бер нәрсәгә карамыйча менә концертлар булмаса да, әйме, булмаса онлайн концертлар коябыз, барыбер аралашырга мөмкинчелек табабыз. Кәефләр әйбәт. Ничек мондагы мөхит, менә гомумән алганда теге иртәдән кичкә хәтле бит инде хәзер монда. Мөхит миңа бик ошый. Бер-беребезгә сагынышканбыз. Артистлар менә ярамаса да кочакланышып, шулай сагынышып күрештек. Бик җылы атмосфера. Миңа калса, шуннан да бәйрәм рухы. Бәйрәм рухы, без бәхетле. Сезне менә шушы җиңүегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Һәм инде менә кулыгызны кысар идем, менә шулай итеп кенә эшлим. Менә айтып кенә, яме? Һәм инде чын күңелдән тәбриклим сезне. Бик зур рәхмәт. Исән сау булык, бергә булык. Нормально, вас торасыңмы? Фәнил Макказов, хөрмәтле дуслар, килде безнең интервьюга. Фәнил, беренчедән инде сорыйм, традицион сорау, синең шикелле. Ничек кәефләрең? Әйбәт, шәп. Сине бит инде бик күп теге безнең караучыларыбыз, тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз алып баручы буларак белә. Инде бүген син үзеңне җырчы буларак таныта башладың. Әгәр алга таба инде хәзер җырлый башларга мәлләйсәп. Бу бер эксперимент шикелле. Минем сынап караш килгән, мин эстрада тирәсендә бит йөрим, ләкин аның ишенә бер дә кирип караган юк иде минем. Һәм андый хыял бар иде. Теге аннары соң теге картайгач теге нишләп шул вакытта шуны эшләп карамадым икән дип үкенмәс өчен, шундый бер эксперимент ясарга уйладым мин. Һәм менә бу экспериментның ахыры шундый уңышлы белән тәмамланды. Менә беләсеңме, бер җырчы эстрада хәйсемен әйтеп тормыйм, булай дигән иде миңа, бәйрәм бәйрәмнәр дә алып бара. Менә минем бәйрәмнәр алып барасы килми, хәзер инде җырчы буларак кына чакырсалар, мин күбрәк шат булыр идем. Менә хәзер синең шундый фикерең барлыкка килмәдеме? Теге җырчы булып кына хәзер. Юк, минем андый фикерем барлыкка килмәде. Мин җырлауга караганда, менә шул мәҗлесләрне алып бардан күбрәк кайф алам. Һәм мин анда килеп, бар тик җырлап кына китсәм, миңа ул аны хәтле ләззәт китермәс иде. Бәлки ул син әйткән җырчыга шулай эшләү күбрәк ләззәт китерәдер. Гомумән алганда, бүгенге көндә хыялың нинди синең? Бүгенге көндә минем хыялым ул сау сәламәт булу. Мин теге актив рәвештә спорт белән шөгыльләнгәч, я бер җир кәкре, я бер җир орта дигәндәй, барбер яшь инде үзен сиздерә. Шуңа күрә минем иң зур хыялым сау сәламәт булырга иде, бер җирдә ортмасын иде. Һәм минем иң якын кешеләрем, минем бөтен якын кешеләрем бөтенсе исән сау булсыннар иде. Никадәр баналь булса да, бу менә минем иң зур хыялым. Мөһим шул бит инде. Яра Фәнил, син дә кәкрәймичә генә сиңа матур тормышлар, иҗатыңда да уңышлар. Рәхмәт сиңа, рәхмәт. Һәм инде сине тагын бер кат котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт TMTV-га бүләк өчен. Хөрмәтле дуслар, карагыз кем минем янәшәмдә. Бу бит Нәфкать абый, Нигъмәтуллин, Нәфкать абый менә шулай күрешәләр хәзер бездә. Хәлләрегез ничек? Болай Аллага шөкер инде. Теге зарланып та булмай, ничектер тагы итеп булмай. Концертлар сагындырганмы әйтегез әле? Ларма ярты елга үтеп китте бит инде. Шын мәгънәсендә менә элек ничектер жалый тора вакыт тими торган иде, менә ихлас күңелдән инде жалда ителде. Шуннан да тамашачылар бик нык сагындырды. Әлбәттә менә шушы ярты ел эчендә инде бик күп кенә жаңа җырлар да әзерләдек. Менә Алла бирсә инде иребездә шулай бу борчулар, мәшәкатьләр үтеп китеп шулай тамашачылар без белән очрашырга насыйп булсын иде. Менә ял итеп ардым дип үзегез әйтә аласызмы инде? Мин ардым дип әйтә алмыйм, чөнки минем җыртым бар Идел буенда, мин анда җәйнең буе су кереп, кояшта кызыны шулай жал итеп ятам. Рәхәтләнеп инде. Биләр төнибез, теннис сөйлибез. Менә җыр турында әйттегез, шулай бит, яңа җырлар турында качан көтелә, качанга таба чыга яңа җырыгыз? Яңа җырлар менә шушы август айларында чыгарга тиеш. Мин жаңа альбом әзерләдем. Менә иң яхшы теге ул 20-30 ел иҗат дәврендә җырланган җырларны яңадан жаңартып жаңа музыкаль бизәрешләр белән август айында чыгарга тиеш Алла бирсә. Кайсы икән әйтеп тормыйсыз инде әлегә? Кайсы җыр? Жаңа җырлар, бик жаңа җырлар да бар. Инде үземнең халык яратып йөргән шул үземнең репертуардан шактый җырлар булачак. Аңлашылды. Көтәбез алайса. Хатабый сезгә уңышлар телибез һәм җиңүегез белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Сиңа бүләк итәм күңелемне сөйәвемне
Син онытма мине. Мин онытмам. Без инде әле генә монда килгәндә Илназ белән шул хәле җырлап килдек, рәхәтләнеп, әйме. Илназ, кайфлар ничек? Яхшы, Аллага шөкер, рәхмәт Байбулат. Искиткеч шәп, рәхәт. Монда мин беренче мәртәбә гомумән алганда һәм беренче мәртәбә булганда һәрвакыт бөтен нәрсәдә кызык, шулай бит. Шуңа күрә премиум да беренче. TMTV телеканалында күп әйләндерелә, клиплар, җырлар, Аллага шөкер, һәрвакыт дус, ләкин премиум беренче. Котлыйбыз сине, чын күңелдән котлыйбыз. Элек сине гитарада күреп була дип сәхнәдә, әйме? Хәзер инде алында әйберләр бик күзәтелми диләр безнең тамашачылар. Менә кайчан күреп булачак Илназ Сафиуллин гитарада чыгып баз. Яки син образыңны үзгәрттеңме? Мин образымны үзгәртмәдем. Шул ук хәтта лирик җырчы номинациясендә җиңеп тә чыктык. Һәм мин һәрбер җырымны гитара белән чыгып җырлый алам. Ләкин шулай да кай вакыт гитарасыз да чыккалыйм, чөнки бөтен җиргә аны алып булмый. Шулай да яңа җырлар языла һәм шундый гитарный, шундый ушак янында башкарыла торган жанлы җырлар булачак, Алла бирсен. Эстрада, ушак һәм гитара. Эстрада, ушак һәм гитара. Эстрада, ушак һәм гитара. Без аэропорт җирендә. Без TMTV премиясендә. Менә безнең бар бит инде чит илдә шулай дип сорыйлар. Бу җиңүеңне кому ты посвящаешь эту победу? Менә мин дә сорыйм, әлеге җиңүеңне кемгә багышлыйсың? Минем иң зур җиңүем ул минем кызымның тууы. Шуңа күрә әлбәттә барлык җиңүләремне мин багышлыйм үземнең гаиләмә. Шул исәптән әлбәттә үземнең бәләкәй кызыма, аңа 1 яшь. Без аны чын күңелдән котлыйбыз, аңа сәлам әйтергә, гаиләңә сәлам әйтергә онытма, сине чын күңелдән тәбриклибез, ярыймы? Рәхмәт бик зур, рәхмәт Байбулат. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, Татарстанның атказанган артисты Иркә минем янәшәмдә басып тора. Иркә, елмайганыңнан сизәм, кайфларың шәп бугаймы? Әйе, кәефләрем дөрестән дә шәп, Аллага шөкер. Наконец-то дип әйтим әле, ничә айлардан соң, өйдә ятканнан соң күп кенә коллегалар белән очраштык, матур итеп бизәндек, матур итеп ясандык, матур итеп үзебезчә костюмнар тектердек, дөньяга чыктык, аралаштык. Мин инде бөтен артистлардан да иртәрәк килеп утырдым бу залга бүген. Шуңа күрә минем өчен бу бүген дөрестән дә бәйрәм. Менә бит инде синең иҗатыңда син төрле җырлар чыгарасың. Берсе теге җитди, икенчесе күңелле, менә ул Шакал җыры минем күңелгә бигрәк ятты инде, улаймы? Менә моның сыры нидә теге? Гел шулай иҗат итеп бер туктамыйча гел алга бару. Беләсезме, соңгы вакытта миңа дәрәҗәле теге шундый бик әйбәт җырлар яза торган авторлар, композиторлар үзләре җырлар тәкъдим итә башладылар. Моның нәрсә белән бәйле икәнлеген мин үзем дә аңлап җиткерә алмыйм, тик менә соңгы 4-5 җырым алар дөрестән дә берсеннән берсе аерылып торалар. Һәр берсенең үзенең тамашачысы, тыңлаучысы бар. Миңа как раз шул кирәк тә инде. Гел бер төрле генә җырлар җырлап торып булмый. Әз генә үзгәрешләр дә кертергә кирәк. Без шуның белән эксперимент ясап, теге практика алып, шулай итеп үсәбез, әкрен генә карыйбыз, кайсы җырлар ничегрәк халыкка, кайсысы якынрак булыр икән дип тикшереп тә карыйбыз, үзебезнең дә тавышны тикшереп карыйбыз. Шуңа күрә менә бу ялларның мин әлегә бар тик файдасын күрәм. Яхшы, әйбәт бит инде. Менә сез сәхнәдә теге бәйрәм ансамбль белән бергәләшеп матур итеп чыгышлар ясыйсыз. Тамашачыларга да кызык, миңа да кызык. Сез алар белән дөрестән дә туганнар шикелле инде хәзер. Аллага шөкер, моның белән инде минем бик нык мактанып, масаеп йөрисем килми. Безнең алдан ук шулай сөйләшеп куйган сүзебез бар. Без шыпырт кына үзебезнең юлыбыз белән бик каты хапырмыйча гына, әкрен генә җитди адымнар белән озак итеп эшләргә безнең исәбебез. Шуңа күрә моның белән мактанырга ярамый да, күстүе дә бар дип әйтим. Аллага шөкер дип кенә әйтеп торам. Аллага шөкер, булай нормаль гына, әйбәт кенә эшләп ятабыз. Иҗатыгыз гөрләп барсын. Иркә, котлыйбыз сине һәм уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Сезгә дә уңышлар телим. Рәхмәт.
Шулай да дуслар, быелга 5-нче TMTV премияларын тапшыру тантанасы ахырына таба якынлашты. Сәхнәдә әле безнең җырлыйлар, ләкин залда бушлык, ләкин безнең җырчыларыбыз каушап калмадылар. Сезнең өчен әзерләнделәр һәм үзләренең чыгышларын сезгә бүләк иттеләр. Шуның белән шоу-биз тапшыру ахырына якынлашты. Барыгызга да кайнар сәламнар, барыгызны яратабыз һәм инде сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Пока!